Hey, بس انك تكيل جيتنا. Hey, بزين ازر اسين ازر meyal jita ağaçlar, sarı sandık ağaçlar, su boyunda uşak, rahat bulaşulşak. Yal jita ağaçlar, sarı sandık ağaçlar, sen gelip jittin mi? Bizin de azır asin azır mı? Aferin dostlar, eline sözünün işini İslam Beyli Ahmet Canova hem Çernova Varvar başkarığında 2021 yılın forum jiri remake yangıradı. Mine şunday şəb başlangıç dostlar. Demek bugün bizde maxsus çıkarılış 18. çıkarılış Salat Life'da bugün Şatırnik anlagansızdır deb oylayım. Bu indi kvartirnik sözünün bizden şatır bulana göre şunday salatça bir remake şulayıq. Demek dostlar bugün bizden köpkene ijadi nomerlar bulacak studiyada, tamaşaçılar da başqaruvchilar da birida. Ham endi shuni da eslatib o'tirgan kerak do'stlar, bizda to'g'ri efir, demak kommentariylar yoza olasiz. Mening bor planshet, men ularning barisini o'qiyashaqman. Birga bo'laylik, birdan bo'laylik. Ham endi boshlaymiz biz albatta rahmat so'zlaridan. В этом году деятельность нашей студии поддерживается Федеральным агентством по делам молодежи Росмолодежь, а также ресурсным молодежным центром. Большое спасибо нашим организаторам, партнерам, всем нашим друзьям. Барыгызга да бик зур рахмат. Демәк, дуслар, biz boshlaymiz ham birinchi bo'lib sahnada ITV'lar forumining art direktori, shulay uq Salat Life'ning olib boruvchisi, ya'ni mening kollega Islom Abay Valiyev Malsi Music. Salom Islom Abay. Salom. Nechuk hallar? Islom Abay, sen nechuk buldirasan buni? Onda endi kechki chora boshlandi. Sen o'zing bizni bilan studiyada nechuk ilgirasan borisida? Mana shular nechukdir ilgiramiz, o'zim da bilmayman hozirda. Big kuchli borasында ilgiramiz. Big zo'r komanda, kuchli komanda. Unda Ilsiyer apanlarsan, ул монда килә, мин анда барам. Менә шулай. Сәләттә барысында ilgir була. Әйе, демәк, безнең беренче номер Ислам Абай Валиевтан сэмплинг, музыкаль импровизация карыйбыз.
Әфәрин, бик зур рәхмәт, Ислам абый. Шәхсән миңа бик ошады. Шуннан да заманча. Дуслар, сезгә ошадымы? Языгыз комментарийларда. Һәм инде Ислам абый, сине сәхнәгә озатабыз. Рәхмәт безнең белән бу концертны башлаган өчен. Дуслар, без алга таба барабыз. Комментарийлар дигәндә, без бит әле генә Ислам абый башкаруында төрле еллардан форум җырын ишеттек. Шулай бит. Сезгә кайсы елның форум җыры күбрәк ошый? Шулай ук языгыз комментарийларда, алар килеп баралар. Мин аларның барысында укыячакмын. Без алга таба барабыз. Димәк, Сәләт лайв студиясы сәхнәсендә Азалия Әхмәтҗанова, Алмасхан Сәлкеше, Казаным җыры. Ничек хәлләр, Азалия? Җырлыйбызмы? Киттек. Матур булды, Азалия, рәхмәт. Азалия, шундый сорау, син үзең Казаннанмы? Юк. Кайдан? Ну, мин Казаннан, Высокогорский районнан. Биектау районы, бик кызык булып чыкты әле бу. Яхшы, сез кайдан? Казаннан? Саба, Казан. Менә мин белән Гөлинә, безнең Гөлинә апа ул Балташтан бугай. Беренче караштан ук күренеп тора. Димәк, дуслар, сез кайсы шәһәрләрдән карыйсыз безнең турыдан-туры эфирны? Языгыз комментарийларда, әйдәгез сезнең шәһәрләргә дә сәлам әйтик. Һәм безгә килде комментарийлар. 2012 елгы форум җыры әлбәттә күңелгә ин ятышлысы дигән комментарий. 12 елда безнең нинди җыр иде соң, беләгез, хәтерлиме? Мин хәтерләмим. Әгәр дә Бәлки Саида апа хәтерлидер, ул безгә тиздән әйтер. Һәм Әдип Әлмирдән эш Утсмайлига килде безгә. Җават абый, хәерле кич. Безнең бүген иҗади концерт бергәләп карыганы һәм без алга таба барабыз. Димәк, Сәләт Гайрәт аланын беләсезме, дуслар? Бу аландагы сәлкешләр, монда минем хәтта язылган сделать акцент сәлкешләр дигәнгә. Сәлкешләр нәкъ менә үзләре төрле иҗади видеоларны төшергән. Әйдәгез, бу видеоларны бергәләп карап китик. Димәк, Сәләт Гайрәт сәлкешләреннән видеолар. Карыйбыз. Карыйбызмы?
Qarıyız. Yaxşı. Demek sərkişlər tam bir tapırıyma gayret alanından. Gayret alanın yönelişi var bit. Onun yönelişi kino hem televideniye. Demek bu temaga bir kağılışlı buluş indi. Demek biz hazır dostlar. Qarıyız. Sərət gayret alanı sərkişlərindən video. Min seni yaratam hem göklerde yüzer Senin din gözünde gözlerinde hisser Min seni yaratam hem göklerde yüzer Senin din gözünde gözlerinde hisser Min seni yaratam hem göklerde yüzer Senin din gözünde gözlerinde hisser Min seni yaratam hem göklerde yüzer Senin din gözünde gözlerinde hisser Senin din gözünde gözlerinde hisser Min seni yaratam hem göklerde yüzer Senin din gözünde gözlerinde hisser Aferin, şundan da mına degan video Sərət gayret sərkişlərindən demek bu alanın yönelişi yuqağına kino hem televideniye tugul. Şundan da big sıfatlı çıqqan. Hem indi dostlar bizden tağın bir neçə kommentariy kelib jetdi. 2012 yılғы forumның jiri Xıyalım jiri idi. Mena da bu jir big ışıy, sizge de ışıyma Xıyalım. Siz bilesizmi bu jirini? Eye, biz anı kupkına kişki şaralar aldından jıyılı bir sahne yanında. Hem indi Rafis Nurulin bizge canlı Sərət aferin degan kommentariy jibergan şular. Güzel apa Usmanova Bilar forumunun programma direktoru canlı Sərət qızdıra şəb hem şəməxə yürek jibergan bizge. Hem indi sahnede, Sərət Live sahnesinde bizden yakın dostumuz, muzikant, jırlar avtoru Rüstem Bekmulin ismindeki Big Fest festivali Grand Prix'si Сергей Абый Костюжов. Привет, Сергей Абый, как дела? Привет, отлично. Сергей Абый, я тебя вижу уже на втором форуме в этом году. Очень рад тебя видеть здесь часто. А что тебя сюда возвращает? Меня сюда возвращает непреодолимая ностальгия. 10 лет назад прошло с момента, когда я последний раз был здесь айдаманом. Еще раньше я был 2 года с Алькышем, сразу 2 раза в 2 сменах. Мы с тобой вместе были. Шахес. Мы с тобой были с Алькышем вместе. Совершенно верно. Сколько лет прошло. И ты знаешь, я 10 лет здесь не был и вернулся в конце июня на смену Arts Biller Forum. И когда я услышал солецкие песни, танцы, у меня просто мурашки ходили ходуном по телу. Это потрясающе просто. Я снова почувствовал дух вот этих вот замечательных, заряженных, солнечных людей вокруг, столько таланта, вдохновения. Я еще помню Arts Biller Forum, когда вы вместе с командой участников Сәркішләр белән вы сделали ремейк на Сәрәт маршы. Если не ошибаюсь, вы переделали Сәрәт маршы, это было отличное выступление, я его помню, это было супер здорово. И еще я помню, когда мы были детьми, Сәркішләр белән, уже тогда у тебя, Сергей Абый, была борода. Вот, ты классно сохранился, ничего не поменялось. Только усы. Все здорово. Какую песню будем петь? Поскольку я ностальгирую по тем временам, я бы хотел спеть песню из тех времен. То есть давай вспомним с тобой Сәләт Раушан, год это 2009. Так. Мы сидим где-то у 3-го корпуса примерно, да, на лавочке, поем песни, и тут девочки такие: Анастасию, спой, пожалуйста. Это была моя песня, авторская. Это первая песня, которую я написал. Да. И вот так бывает, что песня заходит, она вот там прям зашла. То есть я пел ее каждый день.
И до сих пор эта песня, она у меня ассоциируется с летом, хотя я ее написал там до этого в школе, там «Неудачная любовь», все такое. Но эта песня, она вот прочно в связке у меня идет с теми временами, и поэтому я хочу спеть именно эту песню. Здорово, давай вспомним 2009 Раушан, Анастасия Жиры, Сергей Абый Костюжов. Китте! Уйду на рассвете прочь, обернешься ли? Согреешь ли взглядом морозный узор окна? Губами своими моих через годы коснешься ли? Сокроют ли страсти лихие разлуки стена? Уйду на рассвете прочь, уйду, догоняя ночь, уйду, забыв обо всем, о чем ты просила. Уйду себе душу губя, зачем ты так манишь меня? Холодная звезда Анастасия. Анастасия. Я черным умоюсь ветром, иссякши напьюсь ключом. В пучину песков окунусь, чтобы смыть свою боль. Тебя позабыть не способен, ярким прольюсь лучом, чтобы уйти с головой в абсолютный ноль. Уйду на рассвете прочь, уйду, догоняя ночь, уйду, забыв обо всем, о чем ты просила. Уйду себе душу губя, зачем ты так манишь меня? Холодная звезда Анастасия. Анастасия. Уйду на рассвете прочь скорым поездом в безрадостный рейс направлением севера-юг. Но где б я ни плыл бурным морем, безветренным озером, в безлунную ночь о тебе я Бога молю. Уйду на рассвете прочь, уйду, догоняя ночь, уйду, забыв обо всем, о чем ты просила. Уйду себе душу губя, зачем ты так манишь меня? Холодная звезда Анастасия. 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 Уйду на рассвете прочь, обернешься ли? Воу! Афарин! Здорово! Здорово! Большое спасибо, Сергей Абый Костюжов. Хам хазыр Сергей Абый аңлатмаганда сезгә бер хикая сөйлим. Без Сергей Абый белән бергә Раушанда 2009 елда сәлкешләр һәм инде гомумән аланнарда, әгәр дә син егет икән һәм гитарада уйный беләсең икән, син бик популяр сәлкеш инде, бик популяр егет, бөтен кеше синең җырларны тыңлый һәм Сергей Абый супер популяр егет, чөнки үзе яза җырларны, ә минем популярность төште.
Сергей абый уйный башлагач, мен әйтәм, так, миңа гитара да уйный башларга кирәк. Алдым гитара, уйный башладым, хәзер өйрәнәм дим. Карыйм, Сергей абый губной гармошка белән бара. Я думаю, о, 2-1, я проиграл. Ярый. Димәк, алга да барабыз, дуслар, һәм безнең концертыбыз дәвам итә. Сәхнәдә Илина Габайдуллина, Атила аланы сәл кеше, һәм безнең тагын бер автор җыры, Птица. Привет, Елена, как дела? Әйбәт. Яхшы. Барысы да шәп. Елена, шундый сорау. Бу бит автор җыры. Син аны кайчан, ничек, нинди халәттә яздың? Белмим, багай 19-нчы елда язган идем. Яхшы. Шул җырны. Ул нәрсә турында? Ул мәхәббәт турында инде. Әйдә, тыңлыйк. Рәхмәт. Ты постучишь ко мне в дверь, я открою глаза. Ты пойми, я теперь 5 как дней не спала я. Открою тебе, ты войдешь без причины. Ты скажешь, что мы друг без друга горим. Птица уедет домой в южные края. Я останусь с тобой. И совсем не зря лед проснется в реке, зашумит вдруг гроза, ну а мы вдалеке. И совсем не зря сколько на свете идей, что мы будем с тобой. Но вот, друг, ты идешь не к себе домой. Прогоню свет дневной, снова ночь за окном, только старый диван, и на нем мы вдвоем. Птица уедет домой в южные края. Я останусь с тобой. И совсем не зря лед проснется в реке, зашумит вдруг гроза, ну а мы вдалеке. И совсем не зря. Тише закрой ты глаза, пусть луна не найдет. Слышишь, птицы в лесу что-то тайно поют, и весенний разлив снова вскроет глаза. Ты увидишь вверху в небесах полоса. Птица уедет домой, а я останусь с тобой. Лед проснется в реке, а мы вдали. Птица уедет домой в южные края. Я останусь с тобой. И совсем не зря лед проснется в реке, зашумит вдруг гроза, ну а мы вдалеке. И совсем не зря. Илина апа, афәрин. Бик матур җыр, бик зур рәхмәт. Һәм Илина апа, әйдә, бераз файдаланып, бу моменттан бәлки Атила аланы сәркешләренә 1-2 сүз әйтербез туры эфирда. Мен сезне яратам, сез интекә. Син дә бик теккә. Рәхмәт сиңа, Илина апа, һәм безнең концертыбыз дәвам итә. Күп кенә яңа комментарийлар килде, дуслар. Әйдәгез, аларның барысын да укып үтик. Димәк, Венер Сабиров безгә язган шундый: поддержать етер өчен лайклар куябыз, дуслар. Тулысынча килешәм. Моның өчен лайклар жәлләмәгез. Алга да барабыз, бик матур җырлый дип язганнар безгә, һәм шәп дигән 3 эмоци. Шулай ук җан гына түгел, монда искиткеч энергетика дигән комментарий килеп җитте. Шундый комментарийларны алу бик рәхәт һәм рәхмәт сезгә. Һәм хәзер сәхнәдә минем коллега, шулай ук алып баручы Гөлинә Шәйхи, үзе язган әни сүзе шигыре белән. Сәлам, Гөлинә. Сәлам. Мин сине бүтәнчә игълан итәчәкмен. Димәк, тамашачылар, Сәләт Лайфның барлык тамашачылары, менә Гөлинә. Бар дөньядан туйдым дигән чакта,
әни сөзейді құлақта. Тұрмыш сынауларына балам, бирешми алға атла. Юлларыңда қойшақ абынсаң да, ярдәм көтми үзең тұра біл. Сір беріме дұшманларыңа, йылмайып яша сиңгел. Юққа төкмә көз яшыңны, сақла һәр бір тамшысын, күрергә язмасын сиңа қызым бу тормышның ачысын. Үткәнеңә юлны оныт, анда бары тик тузан. Үкенерсең, әгәр яратам дип кабат күренмә җепләр сусаң. Һәр чак алга таба омтыл. Үткән көнгә карамый, мин көчсез бит әнием дип дәшмә бүтән. Бирешергә сиңа ярамый. Бу дөньядан туйдым дигән чакта, әни сүзе һәр чак колакта. Бик зур рәхмәт, Галина апам. Беләсезме, бүген хәтта репетиция булган вакытта сәгать 3-тә көндез бу шигырьне беренче тапкыр ишеткәндә Галина ападан инде әнигә шалтыраттым, әнине сагынып киттем. Шуннан да кайвакыт эш арасында онытабыз. Бик зур рәхмәт безгә бу сүзләрне җиткергән өчен, Галина апа. Искиткеч иде. Үзегезгә зур рәхмәт. Һәм әйдәгез безнең әниләргә йөрәкләр җибәрәбез турыдан-туры эфирдан. Барыбыз да әниләр без просто үлеп яратабыз. Рәхмәт сезгә барысы өчен дә. Әниләр һәм әтиләр. Без алга таба барабыз, дуслар. Безнең гайрәт сәлкешләре тынычланмый. Алардан тагын бер видео. Димәк, Азат Гимадиев җырына клип. Әйдәгез бергәләп аны карыйбыз. Киттек. Вот, и сейчас нам нужно что-то сказать очень интересное. Нет, насчет Но в пластинок, любом слушай, случае, подожди. вот Что ты хочешь это послушать? Вот классная это? пластинка. Нет, я Вот, хочу и мне так понравилось, то, что на самом деле это классно. Biz bir-birimiz için bu dünyaya tuğanbız. İki күгәршен мәхәббәт хисенә кунганбыз. Аннан кышканбыз галәмнең кыяшын һәм күген. Иртәгәсен уйламыйча яшибез тик бүген. Син минеке, син минеке. Бүлмә пәрдәсе ябылган сәгать тәнге ике. Һәм син минеке, син минеке. Базык тынлыкны матурамай бер сүз я ике. Һәм син минеке, син минеке. Мин бер кемгә дә бер кашан сине бирмим ышан. Тормыш бәләсе югалды беренче караштан. Синең барлыгың дөньяма гөл кертә гүзәллек. Син иң хуш исле чәчәгем, иң татлы перәннек. Һәм син минеке, син минеке. Бүлмә пәрдәсе ябылган сәгать тәнге ике. Һәм син минеке, син минеке. Базык тынлыкны матурамай бер сүз я ике. Һәм син минеке, син минеке. Син минеке, син минеке. Син минеке. Азат абый Гимадиев һәм Сәләт Гайрәт аланы менә дигән видеолар белән безне куандырган өчен һәм дуслар, без алга таба барабыз. Сәхнәдә Кудрак хан аланы сәлкеше Жасмин Овечкина Je t'aime җыры белән. Дөрес әйттемме? Je t'aime. Ә син ничек әйтәсең? Je t'aime. Je t'aime. Яхшы. Бик зур рәхмәт французча дәресе өчен. Жасмин Овечкина, башлыйбыз. Façon de se quitter, quelque chose
sang qu'on n'aurait pas départagé. À bout de mon rêve, je vais crier. Je t'aime, je t'aime, comme on roule, comme un soldat, comme un star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, comme on roule, comme un soldat, comme un an que je ne saurais pas. Toi, je t'aime comme ça. Je t'aime, je t'aime, comme on roule, comme un bois, comme un star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, comme on roule, comme un soldat, comme un homme que je ne saurais pas. Toi, je t'aime comme ça. Әфәрин, Жасмин Овечкина. Бик матур җыр, ә менә син беләсеңме бу җырның сүзләре нәрсә турында? Знаешь, о чем текст этой песни? Да, знаю. О чем же? Они о безответной любви. О безответной любви. Йөрәкне бераз яндырып алды бу хәбәр. Яхшы, бик зур рәхмәт, Жасмин. Менә дигән җыр, рәхмәт сиңа. Һәм инде без дәвам итәбез. Безнең бүген төрле жанрларда булачак чыгышлар. Һәм киләсе жанр оригинал жанрмы, Илсөяр апа, ул стендапмы, нәрсә булачак? Хәерле кич. Сәлам, сәлам. Хәерле кич. Тамашачылар. Мин чынлап кына әйткәндә синең белән сөйләшергә килгән идем. Әйдә сөйләшик. Аралашырга. Башта танышык алайса. Илсөяр апа Хисматова, ул безнең IT-биләр форумының мәдәни программасы координаторы, кураторы, шулай бит? Әйе. Бик дөрес. Әйтеп китәсем килә, мин менә Сәләттә соңгы тапкыр форумда 2017 елда булган икән. Шуның кадәр үзгәрешләр. Мин нинди үзгәрешләр? ностальгиягә бирелдем. Без форумда яшәгәндә, монда палаткалар эчендә караватлар юк иде. Без пенкаларда ята идек, рәхәтләнеп. Бик яхшы, тыңлап торыгыз. 3 кешелек палаткада бишәү кочаклашып, романтик. Душ дигән әйбер юк. 5 кеше булса бик повезло әле сезгә. Без 6 идек. 6 идек. Раушан. Әйе. Зур рәхмәт. Әйе, нәрсә булачак? Сәләткә ничек килгәнем турында әз генә сөйләсе килә. Ул шундый кызык, менә бүген искә алдык, әйе, шундый кызык вакыйга икән, шундый кызык хатирә белән ортаклашасым килә. Әйе. 2008 елда мин бакчада үзебездә телевизор карыйм. Яшьләр тукталышы дигән тапшыру бара бер каналда. Әйе. Һәм мин анда Сәләт турында сюжет күрдем. Һәм мин бер кешегә гашыйк булдым. Так, бу кем иде бу? Ул кешенең исеме Сәләттә бик популяр Байбулат Батулла дигән. Мин аңа гашыйк булдым да, ничек менә Сәләткә эләгеп була икән дип шулай уйлый башладым. Һәм 8нче сыйныфта укыйдым, технология буенча олимпиадада катнашып, анда җиңү яулап, беренче урын түгел инде, барыбер җиңү яулап. Технология ул нәрсә, ул дәресме шундый? Технология, труд, хезмәт. Ул теге элек хезмәт дәресе, кызларда технология дип аталайды. Яхшы. Менә шунда шигеп, тегеп, җиңү яулап, мин Сәләткә гариза бирдем дә, Раушанга эләгеп, Байбулат абый белән таныштым. Һәм дуслаштым. Без аның менә иң беренче сүзләр нинди иде Байбулат абыйга? Хәтерләмим мин. Мин аңа болай карап басып торганмындыр инде, багып.
Менә һәм без бергә КВН уйнадык. Мин шунда аның янында йөрдем инде. Менә. Һәм тагын бер минем өчен бик кызык хәтирә. Ул да булса 2016 елда мин Сәләт Раушанда директор булып эшләдем, баш җитәк. Һәм беләсездер инде, Сәләткә һәр вакыт берәр нинди тикшерү кешеләре килә. Теге Роспотребнадзор, төрле кешеләрнең. Һәм бу юлы да МЧС дигән кешеләр килгән. Служба, хезмәт. Һәм безнең ни өчендер анда ялгышмасам яңгыр булып узган иде, нәрсәдер булган иде. Һәм безнең менә шушы система оповещения никтер эшләми иде. Һәм миңа база начальнигы Рашитовый әйтә: Илсияр апа, хәзер менә колонка артына басасың, микрофонны кулга аласың да бөтен балаларны шундый матур тавыш белән җыясың ди актлар залына. Мин бастым, үзем каушыйм, балалар дәресләрдә бу вакытта каушыйм, ничек дип әйтергә икән. Һәм мин аларны булай дип җыйдым: Внимание, пожарная тревога, сохраняем панику, сохраняем панику дип. Балалар, чабалар үзләре актлар залына, үзләре көләләр, шундый кызык булды. Менә бүгенге көнгә кадәр дә хәзер 2021 ел сохраняем панику кем хәтерли? Ул мин. Барыгызга да сәлам. Менә шундый хәтирәләр. Син буларны сөйләгәндә үземдә бик хәтирә исемә төште. Мин сәлкеш идем һәм хәтерләсәгез, элек икътисади көннәр дигән чара бар иде. Без көне буе сәлкешләр белән ниндер чаралар ясап, такси булып манда ничектер сәлтиннәр, талирлар. Сәлтиннәр, талирлар эшләйдек инде. Хезмәт хакы булып. Һәм мин уйладым да, мин шундый бераз ялкау сәлкеш идем, бераз гына һәм шундый бераз ничек әйтәләр аны? Ярамаз дигән сүз бар төрекчәдә. Сүз тыңламый торган идем инде бераз. Һәм минем уйга ниндер фикер килде. Киләсе көндә Җават абый, сез карыйсызмы? Сез килергә тиеш идегез Раушан аланына һәм ябылу тантанасы булырга тиеш. Һәм инде мин уйладым, бәлки миңа Сәләт элемент төшерергә кирәктер. Һәм аннары мин аларга акча өчен элементны кире бирәм дип. Мин Сәләтнең элемент төшердем, беркемдә күрмәгәндә. Җыйдым барлык әйдәманнарны, баш итәкне. Мин әйтәм, дуслар, иртәгә Җават абый килә, үзегез дә беләсездер. Сез ничек иртәгә ябылу тантанасын элемсез үткәрәсез? Вот. Миналар бик озак бәхәсләштек, бик ләкте. Бик зур рәхмәт, Илсияр. Зур рәхмәт, барыгызга да сәлам, мин сине яратам, Сәләт, мин сине яратам. Рәхмәт бик зур, Илсияр апа. Дуслар, сезнең дә шундый ниндер хәтирәләр булса, Сәләт турында языгыз комментарийларда, һәм аларны бәлки турыдан-туры эфирда укырбыз. Һәм без ага таба барабыз, дуслар. Сәхнәдә Атилла сәлкеше Алиса Әхмәтшина. Сәлам, Алиса. Сәлам. Иш хәлләр? Әйбәт. Алиса, мин сине инде башка форумнарда да күргән идем. Кайсы сменаларда булдың син? Болгар туган тел. Болгар туган тел. Шәп алан шулай бит. Яхшы, димәк, Алиса башкаруында Some People җыры яңгырый. Киттек. Some people can get a dream that it's where it isn't sitting still. That's okay for some people who don't know that life. Some people can fly in blue, living life in the living room. That's perfect for some people of 105. But I at least got it right. When I think of all the side that I gotta see and all the places I gotta play, all the things that I gotta be at. Come on, Papa, what do you say? Some people can be content, playing bingo and paying rent. That's preaching for some people, for some humdrum people to be. But some people ain't to me. I had a dream, a wonderful dream, Papa. All the budgets of the earth circuit, give me a chance and I will go work it. I had a dream
just as real as can be, Papa. There I was in Mr. Orphan's office, and he was saying to me, Rose, get yourself some new organizations, new routines, relevant curtains, get a better ad for the baby, photograms and for the theater. Get an agent and addiction, you will be hooked in the big time. Oh, what a dream, and what a full dream, Papa. And all that I need is 88 bucks, Papa. There what he said, Papa. Only 88 bucks. You ain't getting a cent from me, Rose. Well, I get a double place else, and I get my kids out. Goodbye to love everybody. Good riddance to all the soldiers I had to go to, all the lodges I had to play to, all the sons I said hello to. Hey, like I'm coming your way. Some people sit on their butts, got the dream we have on and all they got. That's living for some people, for some. I'm the wrong people, I suppose. Well, they can't stay on the road. But not a rose. Афарин, Алиса Ахметшина, Атила Аланы. Син қойда үйрендің бұлай жырларға? Да. Где научилась так петь, Алиса? Я сначала пела с 3 лет. Сначала... 3 лет? Да, А сколько тебе сейчас? 13. 10 лет в песнях. Да. Здорово. Большое тебе спасибо за этот красивый голос, Вам за спасибо. красивую тебя. Бекзур рахмет. Дуслар, sizga ошимы bizning kontsert yozasiz kommentariyalarda. Ham endi olg'a boramiz do'stlar. Demak, sahnada qarshi oling'iz Ralina Favorizova, Izgi Shishma olani ham Ozod Gemadiyev. Jaygi bulunlarga jiri. Esa Ozod Gemadiyevning jaygi bulunlarga jiri. Taşlap jirge düşken sobi zaman Bel bari sinde minem yürek Tek sen gene minna kirek Her şahsinin yine şengde bulu minem telek Berge bulgan çoktan sınkı kukta kungen Yanımda bu başka bir ne kirek Dilmegen mehabetten yürek erni Könülemde ağır duygu hirşi berni Sin masudinler korasında Şebekem ta orasında Oyna yolguş taşlap jirge düşken Sobi zaman Ben orasın
төшкән сабый сыман. Бел, бары сиңа минем йөрәк, тик син генә миңа кирәк. Яшәп синең янәшәңдә булу минем теләк. Бел, бары синдә минем йөрәк. Тик син генә миңа кирәк. Афарин, бик зур рәхмәт. Һәм инде Рәлина Азат, бик зур рәхмәт сезгә бу җыр өчен. Чөнки бик мөһим сүзләр монда. Әйтелмәгән мәхәббәт. Калмасын дуслар, әйтелмәгән мәхәббәт. Әйтик, чөнки менә мин әйттем. Һәм мин хәзер бәхетле кеше. Шуңа күрә үрнәк алыгыз, дуслар. Һәм инде без алга таба барабыз, ләкин безнең берничә комментарий бар. Безгә язган Зөһрә Насибуллина, мин аны беләм, кстати, искиткеч дип язган, рәхмәт апай. Һәм инде киләсе комментарий Алиса синең өчен. Вот Алиса җырлый. Афарин 3 тапкыр язганнар хәтта. Димәк, дуслар, һәм без алга таба барабыз. Дөресен генә әйткәндә, безнең чыгарылыш инде ахырына якынлаша һәм хәзер сезнең өчен йомгаклаучы номер. Аны башкара Тимур абый Тарасов медиа үзәге командасы хезмәткәре. Ничек хәлләр, Тимур абый? Шәп, үзеңдә ничек? Яхшы. Тимур абый, кайсы җырны җырлыйсың бүген? Бу елны Биләрдә мин дигән җыр. Син бу елны Сәләт Биләр каласында булдың, шулаймы? Әйе, Айдаман булып булдым. Айдаман булып. Айдаман булып. Яхшы. Ничә сәлкеш иде син төркемдә? Ой, ялгышмасам, миндә 23 сәлкеш иде. Ярар, исемнәрен сорап тормыйм. Әйдә күчик җырга. Димәк, кайсы җырны җырлыйбыз? Әйттем, сорадым бит инде, Биләр. Яхшы, киттек алайса. Бу елны мин Биләрдә, барлык дусларым биредә. Караңгы төннән соң гөлләрдә, гомер буе илтә, юлларым төрле илгә. Ләкин мин кайтамын гөлигә, бу елны мин Биләрдә, барлык дусларым биредә. Караңгы төннән соң гөлләрдә, гомер буе илтә, юлларым төрле илгә. Ләкин мин кайтамын гөлигә, иң беренче мәртәбә таптым синдә мәхәббәт. Биләр каласында рәхәт, билет беренче рәт. Синең кулың минем кулда, иң якты көннәр алда. Елдан ел Биләр каласы, елдан ел мәңге каласы. Елмаеп Биләр каласы, йөрәктә мәңге каласы. Биләргә кайтабыз синең белән бергә. Минем бар хыялым бергәләп биергә. Бу елны мин Биләрдә, барлык дусларым биредә. Караңгы төннән соң гөлләрдә, гомер буе илтә, юлларым төрле илгә. Ләкин мин кайтамын гөлигә, бу елны мин Биләрдә, барлык дусларым биредә. Хей, караңгы төннән соң гөлләрдә, гомер буе илтә, юлларым төрле илгә. Ләкин мин кайтамын гөлигә, бу елны мин Биләрдә. Рәхмәт. Афарин, Тимур абый Тарасов. Бәлки алайса китер алдыннан Биләр сәркешләренә берәр нәрсә әйтергә телисеңдер. Биләр каласы сәркешләре. Мин сезне бик нык, бик каты яратам. Булды инде мондый сүзләр. Ну ярар, икенче тапкырда булсын, бу бит дөрес сүзләр. Димәк, дуслар, шуның белән безнең бүгенге махсус чыгарылышыбыз тәмам. Сезгә ошагандыр дип ышанып калабыз. Һәм инде әйдәгез саубулашабыз. Шулай бит. Бик зур рәхмәт безнең белән булган өчен. Иртәгә сәгать 6:30-да күрешербез Сәләт Лайфта. Сәләт Лайф, без Сәләтне күрсәтәбез. Пока-пока. Ничек сезгә концерт? Сез бит үзегез җырладыгыз. Ничек тамашачы булу яхшыракмы, яисә анда булу рәхәтрәкме? Монда рәхәтрәк? Мин дә шигырь сөйләмәкче идем бит. Ярар, бәлки иртәгә сөйләрмен алайса. Су бармы?